Қалфақ ұйышмасына 30 ел. Бұл вақыт аралығында нинди эшләр башкарылган? Тоттар хатын-кызларының бүгінгі җәмгыятьтә роле нинди? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, барыгызны да әлеге юбилей белән тәбрик итәм. Шунда бүгін безнең студиябызда Татарстанда әлеге Қалфақ ұйышмасының төрле районнардагы җитәкчеләре җыелды. Кадрия ханым, беренче сорау сезгә, ләкин аңа кадәр безнең әле Skype белән дә таныштырып үтик. Рәшидә Хәмзина Эшмәкәр Новосибирск өлкәсеннән, шулай ук җирле Қалфақ ұйышмасы җитәкчесе. 30 ел, 90-нчы елларда оешкан, бу безнең илебез өчен дип әйтик инде, шундый катлаулы чор, һәм шулай ук инде хатын-кызлар өчен дә, бигрәк тә татар хатын-кызлар өчен дә җиңел булмаган чор дип әйтик. Менә шул елларда оешу тарихын беләсез. Шуннан да ул елларда оештырып җибәрү һәм менә әлеге оешманың максаты ниндирәк булган икән? Мин сүземне Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу галейһи вәссәламның сүзләре белән башлап җибәрәсем килә. Ул әйтә: Ыжмах аналарның аяк астында ди. Менә Рәсүлебезнең менә шушы бик тирән мәгънәле фикере безгә бик күп нәрсәләр турында сөйли. Чөнки Аллаһ Тәгалә без хатын-кызга зур вазифа йөкләгән. Беренчедән хатын-кыз ир хатыны, икенчедән балалар анасы. Һәм шуның өстенә хатын-кызның өстендә бик зур тагын йөк. Менә шушы иҗтимагый эшләр, иҗтимагый оешмалар белән эшләү һәм хатын-кыз ансына да җитешергә тиеш. Һәм менә 1992 елның июль айында безнең бөтен дөнья татар конгрессы каршында Ак Калфак хатын-кызлар ассоциациясе оеша. Һәм бер айдан бөтен дөнья татар конгрессының элекке җитәкчесе һәм беренче җитәкчесе бик мөхтәрәм кешебез Тахиров Индус Разак улы карар кабул итә һәм имзалап бөтен дөнья татар конгрессы каршында Ак Калфак хатын-кызлар ассоциациясе төзүгә кул куя. Минемчә, ул бик фикерле кеше безнең, бик дахи затыбыз татар халкы каршында. Ул аны юкка гына мондый фикерне имзаламагандыр, мондый карар чыгармагандыр дип уйлыйм. Чөнки менә без үткән гасырларга күз атсак, инде 20нче гасырларның башында 1917 елда безнең татар хатын-кызлар съезды була. Беренче татар хатын-кызлар съезды. Һәм менә шушы иҗтимагый оешма, ягъни съезд оештырган хатын-кызларыбыз берләшеп, үзләренең тәкъдимнәрен кертәләр. Хатын-кызларга ирек, гомумән бер генә хатынлык, гомумән алар бик күп төрле менә шушындый фикерләр җиткерәләр. Укыдым мин аны, карадым максатларны һәм алар бүгенге чор белән аваздаш. Менә 30 ел элек ничек булган, хәзердә ул мәсьәләләр актуаль һәм шулай ук хатын-кызлар миңа калса шул мәсьәләләргә игътибар бирәдер җәмгыятьтә, шуннан да инде лаеклы урын алып, шуннан лаеклы хезмәт күрсәтү ягыннан да. Монда бит инде хатын-кызны без әле ана буларак та кабул итәбез. Шуннан да әле татар хатын-кызы ул бөтенләй аерым образдан турында шулай сөйләшербез. Ләйсән ханым, менә әгәр дә без инде 30 ел элеккеге вакыт белән хәзерге вакытны чагыштырсак, шуннан да хатын-кызның менә бу җәмгыятьтәге урыны үзгәрәме аны сезнеңчә, юкмы? Минемчә, җәмгыятьтәге урынны хатын-кызның һәр вакыт югары дәрәҗәдә булган. Ул инде безнең ислам динендә салынган, менә Кадрия Рәисовна бик дөрес әйтеп китте. Һәм бу роль киресенчә көчәя генә барадыр. Чөнки хатын-кыз үзенә булган җаваплылыкны бүгенге көндә күбрәк аңлый. Дин мәсьәләсендә, гаилә кыйммәтләрен саклауда, милли гореф-гадәтләребезне, гомумән телебезне саклауда, чөнки телебездә бит ана теле дип атала. Аның гомумән роле үсә генә бара бүгенге көндә. Һәм менә 90нчы елларда башланган шушы Ак Калфак оешмасының максатлары да үзгәрмәде. Ул көчәйде, киңәя генә барды кебек тоела. Аннары ул оешкан елларда сез әйткән идегез, ул күбрәк шул ук чит илләр белән бәйле булган, чит илләрдә яшәүче татар хатын-кызлар белән шулаймы? Һәм хәзер ничегрәк үзгәрде? Безнең инде иң беренче аның җитәкчесе Роза Рахматулла кызы Туфетулова, ул 1992 елдан 2002 елга хәтле эшли бу вазифаны алып бара. Һәм бигрәк тә алар басым ясыйлар чит илдәге хатын-кызларны. Чөнки 90нчы еллар һәр бездә беләбез, чит илләр белән элемтәләр булдырылды. Безнең гомумән хатын-кызларыбыз татар бик күп җирләрдә яши. Һәм шулар белән бөтен элемтәне урнаштырып алар. Аларны Казанга чакырып,
Монда олар мәсиз вакытында гаҗәеп, олар киңәшләшеп, анда кемнәр генә катнашмаган, менә хәзер карап утырабыз без алар язып калдырган язмалардан. Гомумән инде Роза апа дип әйтәм мин аны, Рахматулловна, ул безнең менә шушы ак калфакның анасы дип әйтәм мин. Һәм икенче безнең аның җитәкчесе булган, тарихка кереп киткәч мин әйтеп китим, икенчесе Камәрия Зиннур кызы Хамидуллина. Ул безнең шушы Татарстанның халык укытучысы, икенче гимназияның директоры. Һәм ул безнең эшләгән 2002-дән алып 2011 елга кадәр 9 ел эшләгән. Роза апа 10 ел эшләсә, ул 9 ел. Аннан соң безнең Резида ханым Фаил кызы, ул безнең профессор, Галимә, ул Федераль университетта кафедра мөдире, һәм ул безнең 1 ел, 11 елдан 12 елга кадәр эшләгән. 12 елның 23 июненнән мин бу вазифа миңа йөкләнде. Себер өлкәсенә дә без сүз бирик әле. Новосибирск шәһәрендә Рәшидә Хәмзина, менә регионнар дип әйтик, төбәкләр белән эшләү, районнарга без әле аннан район тукталырбыз. Менә Себер өлкәсендә ничегрәк алып барасыз эшчәнлекне? Татар хатын-кызлар оешмасында кешеләр күпме, нинди чаралар үткәрелә? Гомумән, нинди чагылыш тапкан әлеге оешма? Хәерле көн. Себер татарларыннан кайнар сәламнәр җиткерәм сезгә. Минең исемем Хәмзина Рәшидә, Камил кызы. Мин 25 ел элек татар хәрәкәтенә килдем. Яшьләр лидеры булып башладым. Бүген инде Ак Калфак оешмасының җитәкчесе Новосибирск өлкәсендә булып эшлим. Себердә яшәүче халкыбызның үзгәреп гадәтләрен, милли мәдәнияте саклана. Ул зур сөенеч. Күп проектлар төзәтәбез. Сабантуйлар үткәрәбез, мәчетләр ачабыз. Менә бездә зур вакыйга булды. Корбан бәйрәмендә мәчет ачылды. Билектә авылында, Чаны районында. Ул күп авыллардан кешеләр килделәр бәйрәмләргә. Шундый зур бәйрәм, сөенеч бөтен бездә татарларга булды. Мәчетләр ачабыз әйттем. Краеведение буенча эшлибез. Мәдрәсә төзетелә шәһәрдә. Алайса ачылыр киләчәктә. Съездлар уза дип әйттеләр студияда, шулай ук төрледән төрле чаралар. Районнардан эшләр үткәрелә икән. Фия ханым, менә сездә ниндирәк чаралар үткәрелә? Мин Чүпрәле җирлегеннән бит инде мишәрләр бездә. Бездә Калфак оешмасы 2014 елда оешты. Безнең 14 авылларда да бар филиаллар оештырдык. Аннан соң минем бездә Чүпрәле җирлегендә 250ләп вәкил санала калфаклыларны. Төрле юнәлештә эшлибез. Менә гаилә, хатын-кызга нинди юнәлеш белән эшләп була, менә шунда эшлибез. Бик күп иттереп татар халык ашлары өстендә эшлибез, мастер-класслар. Чөнки без сораштыру үткәрдек мин менә монда Калфакка килгәчтен. Менә шундый күренешкә тап булдык. Безнең соңгы вакытларда стәлләребездә әллә белеп тә татар халык ашларын куймыйбыз инде, әллә без аны белеп бетермәйбез. Шуңа күрә иң беренче юнәлеш иттереп без татар халык ашларын барлауны күз алдына китердек тә, менә шундый юнәлештә нык кына эшли башладык. Аннан соң безнең бит инде Чүпрәле җирлеге бик файдалы үләннәргә бай. Без бик күп кенә 2 дистәдән артык бездә файдалы үләннәр. Менә шул үләннәр җыю, аларны киптерү, алардан чәйләр ясау өстендә нык кына эшлибез. Аннан соң безнең ак әбиләрне барлау өстендә дә без күп эшлибез. Гомумән гаиләгә кагылган һәрбер юнәлешне эшлибез. Чөнки менә миңа бик ошый бер татар халык мәкале. Оясында не күрсә чыкканда шул булыр ди. Шуңа күрә хатын-кыз бит инде ул бала тәрбияләүгә күбрәк игътибар бирә. Менә шуңа күрә дә без менә бу юнәлештә дә бик нык эшлибез. Аннары без бит инде телне саклап калу дибез. Менә шул ук милливлекне саклап калуда. Монда бар тик тел генә түгел, шул ук гореф-гадәтләр дә бар. Гөлнә ханым, менә шуннан да татар милләтенең шул милли үзаңны тәрбияләүдә булсын, телне үстерүдә булсын, әлеге оешма кысаларында да бит инде күп эшләр башкарыла. Менә шулар хакында тәфсилләп сөйләсәгез. Яшел Үзән районында шулай 2014 елда оешты безнең Ак Калфак оешмасы. Шулай ук инде максатларыбыз шулай ук берүк булып калды.
Менә Яшелүзән районы белән татар районы түгел ул, шулай бит. Анда төрле халык яши. Әмма ләкин һәрбер халык үзенең телен саклап калырга тырыша. Менә мин саклап калуны үземчә булай дип аңлыйм. Ул бит әле безнең мәктәптән генә түгел, балалар бакчасыннан түгел, гаиләдән башлана ул. Менә бала туганнан соң әти, әни ничек итеп телен ача баланың. Менә шуннан әгәр дә дәвам итә икән, безгә мәктәпкә килгәндә бала үз ана телендә сөйләшеп киләчәк. Без инде бу юнәлештә бик зур эшләр башкарабыз. Монда балалар бакчаларында тел ачкычлары дигән чара үткәрәбез. Ул безнең инде бөтен дөнья дәрәҗәсенә күтәрелеп бара. Монда менә әйтер идем, татар баласы гына түгел, рус балалар да менә безнең татар телен камил белүчеләр катнаша. Аннан соң бик күп төрле укулар үткәрелә. Мәрҗәни укулары балалар бакчасыннан башлана. Аннан соң инде Шамов укулары, Гыймаддин укулары, менә бу укуларга барысына да менә безнең игътибар бирелә, татар теле бүлекләре, секциялар була. Менә шушында баланың чыгышына дәрәҗәле галимнәребез бәя бирә безнең. Менә шуның нәтиҗә ясыйлар инде алар. Яшелүзәндә татар теле бик нык сакланып килә дигән фикергә киләләр. Һәм аны үстерү юнәлешендә эшләргә кирәк. Менә сезгә әлеге оешмада булу үзегезнең эшчәнлектә ничек ярдәм итә? Монда бик дөрес әйттегез. Күп кенә районнар, аңлыйм, кайбер районнарда анда инде татар телен үстерү ничектер җиңелрәк, анда барса татар телендә аралаша. Ә менә сезнең райондагы кебек, мәсәлән, күп теллелек булган җирләрдә милливлекне саклап калу һәм бигрәк тә әти-әниләрне, мәсәлән, шул татар телен сөйләүгә итерү эше ничек алып барылырга тиеш икән? Әти-әниләр белән без бик якын элемтәдә торабыз. Аларга без менә аңлатабыз җентекләп, ана телен ни кадәр мөһим икәнен. Һәм бала күп тел белсә, аның бит үсеше югары була. Менә шуны әти-әниләр бүгенгесе көндә Аллага шөкер бик нык төшенделәр. Һәм мәктәпләргә, менә мин үзем татар гимназиясендә эшлим. Менә алар килгәннән соң анда бит инде гариза язу дигән әйбер бар. Без татар телен сайлыйбыз, минем балам татарча белергә тиеш дип үзләре фикерләре белдерәләр. Шуңа күрә мин әйтер идем, безнең районда алай авыр булмас дип әйтәм, әгәр мәшек әти-әни белән без нигезле эшләсәк дип. Менә шул аерым эшләргә кирәк, шәхсән эш кирәктер инде әлеге телне үстерү өчен. Менә районнарда тагын милли юнәлештә нинди эшләр башкарыла, бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы Калфак оешмасына 30 еллык уңайыннан әлеге студияга җыелдык. Римма ханым, менә кайбер районнарда инде эшчәнлек алып бару турында сөйләштек. Тәтештә ничегрәк икән анда хәлләр? Сездә кайчан оешты һәм шулай ук нәрсәләрне кулачлый әлеге оешма? Безнең тәтеш җирлегендә 2017 елда оешты. Безнең тәтеш җирлеге бит инде күп милләтле район. Шуңа күрә анда безнең Мордва, Чуваш, татар анда нинди генә халык яшәми. Ә безнең татар авыллары анда 16. Элек әле бу авыллар татар авыллары булса да, Ак Калфакны татар милләтендә ничек яшәргә икәнен бөтенесен белеп бетермиләр иде. Менә Ак Калфак булгач, безнең һәрбер авылларыбыз эшләргә тотынды. Авылларда ничек? Иң беренче без һәрбер авылда җыелышлар ясадык. Һәрбер авылны без җыйдык. Аннан соң ул авылларда беренче булып без зиратларны чистартырга. Аннан соң үзебезнең ябылган чишмәләрне ачырга дип сөйләштек. Менә хәзергесе вакытта безнең районнарда күп авылларда чишмәләр ачылды. Күп районнарда һәрбер хәзер инде без аны әйтеп тә тормыйбыз. Анының майның беренче атнасында зиратларны чистарту. Майның беренче атнасында безнең һәр авылда үзләре чыгып зиратларны чистарталар. Аннан соң без тотындык балалар бакчасы белән, мәктәпләр белән. Менә балалар бакчасына килеп, утыру, аларны карау, алар нинди генә үзләренең татар телләрендә бәйрәмнәргә сынмадылар. Анарсын без татар кызы, татар малайын оештырдык. Татар кызы, татар малайын оештыруны безнең алар елга ничә тапкыр үткәрүне телиләр. Һәрбер бала да миңа звонит итәләр. Тагын татар малайын үткәрәсезме? Кайчан була бул дип. Шуңа күрә балаларның барлык шатлыгы менә Ак Калфак булгач безнең районда татар халкы үзенең татар икәнлеген белеп яши башлады. Күп милләтнең менә Сабан туйларында да татарларга җырларга анда урын булмаган. Хәзер безнең Сабан туйларында татар телендә татарча алып барыла. Шуңа күрә безнең районда татар халкы эшли, Ак Калфак эшли. Менә без һәр вакыт инде Кадри Рәисовны белән киңәштә, Кадри Рәисовнадан сорыйбыз. Ул бездә ничә тапкыр булды, безнең эшебезне карап бәяләде. Һәм монда менә шу татар малай, татар кызы, ул бит киләчәк буынга да ничектер өмет бирә һәм киләчәк буында тәрбияләү эше алып бара дигән сүз. Розалия ханым, сездә менә шулай ук ниндирәк проблемаларны хәл итәргә ярдәм итә дип әйтик әлеге оешма булдырылганнан соң?
Мамадыш районында Аккалфак оешканга менә быел 10 ел. Безнең юбилей елыбыз. Сезнеке дә димәк. Әйе. Без эшебезне чыннан да мин күп уйланулардан соң 8 оныгымның әбисе буларак, 3 баланың әнисе буларак, ничек итеп менә алар бөтенесе Казанда яшиләр. Ничек итеп буларга туган телебезне, ана телебезне оныттырмаска дип гел башта бит инде ул безнең уйда балалар бакчасыннан башларга уйладык бездә. Балалар бакчасында иң беренче без оештырдык бәйге. Алар кичкенә генә булса да әкиятләр, театр дибез инде шундый татарча театр куярга тиешләр иде бәйге булып. Бәйге булгач анда бик күп кеше катнашты, бөтен балалар бакчасы катнашты. Бит балаларны, ул 3 яшьлек балаларга кичкенә 4 кенә юллык шигырь бирсәң дә, алар аны өйгә кайталар да, әтисенә дә өйрәттерә, әбисенә дә өйрәттерә, абысына да, апасына да, бөтенесен мәҗбүр итә ул бу шигырьне өйрәнеп килер өчен. Беренче эшебез шулай башланды. Аннары без оешып киткәндә үк инде апа әбиләрне җыеп, безгә каядыр очрашырга, сөйләшергә урыннар кирәк иде. Мәдрәсәгә барып, шуннан бер бүлмә алып, шунда оештырып җибәрдек. Кадрия рейсына килеп инде, әйдә Аккалфак оештырыйк дигәч, безнең Мамадышта инде Аккалфак оешмасы бар дип җавап бирделәр аңар. Аның җитәкчесе кемне куяргадыр, җитәкче кирәк бит инде районга. Мине тәкъдим иткәннәр районнан. Без инде оешып киткән идек. Бөтен ниләр җыелышларыбызны без протоколлар нигезендә алып барабыз. Эшләгән эшләребезгә ел саен отчет бирәбез. Аннары безнең балалар бакчасы беләшен башладык. Ел саен бәйгеләр уздырабыз хәзер. Татар кызы, татар малае нинди генә бәйгеләр оештырмадык. Табигать турында да ел саен ниндидер тема алып оештырабыз. Аның ниндидер мәгънәсе булырга тиеш, балалар бакчасына да ул ярдәм итәргә тиеш. Димәк, сезнең үз гаиләгездә башланган менә бу башлангыч дип әйтик. Аннары инде зур бер эре эшкә әверелде дип әйтергә мөмкин. Балалар бакчасыннан башламас идем мин аны. Балалар безнең бөтенесе дә кичкенә аныкларым. Балалар бакчасына кергәнче алар татарча сөйләшәләр. Татарча беләләр. Балалар бакчасына барып 1-3 ай йөриләр дә, алар инде русча сөйләшә башлыйлар. Менә мине шул сәбәп аркасында мин балалар бакчасыннан башладым эшемне. Аннары бәлки кайбер тамашачыларның сорау тугандыр, бу оешмаган чигеләгергә ничек сайлана, менә җитәкчеләренә аерым районнарда белгәнемчә шул иң актив булган хатын-кызларны сайлар дип аңладым. Менә шул системасын аңлатсагыз иде. Менә системасы безнең булайрак, мәсәлән, мин мәдәният министрлыгында эшләгәндә миңа тәкъдим ителде бу эш, мисал өчен. Чакырып, менә шайтып карап, шайтып тәкъдим иттеләр. Аннан инде без районнарда безнең юк иде Аккалфаклылар, районнарга чыгып Аккалфаклылар сайлый башладык без. Нинди шарт менә? Аның гаиләсе булу менә күбрәк беренче шарт булып тора. Һәм гаиләсендә матур яшәүләре, тигез яшәүләре, балаларының тәрбияле булулары. Менә ул бит син әгәр дә сөйләп йөрисең икән, әгәр дә халык синең артыннан иярсен өчен синең үзеңә башта карыйлар. Бу нинди? Иң беренче без киемнәргә игътибар иттек. Беренче без укулар үткәрдек үзебезгә беренче елны. Укуларны җыелып үткәрәбез. Мен әйтәм, әйдәгез калфак кия башлыйбыз, беренче шуннан башлыйбыз дигәч, без гаҗәпләнеп бер-беребезгә карашып, аптырашып утыра башладык. Кая тектерергә ул калфакны, ничек тектерергә, ул калфакны ничек итеп тектергә? Ул бик кызык кына вакытлар бит инде 10 ел элек моннан. Калфакны берәү дә кими, күргәндә юк калфакны. Ул Сарапаның элекке калфагын гына күргән бар, артистларда гына бар бит инде безнең. Менә шуннан соң без киңәшләшеп, безнең Миләүшә дигән бер ханыбыз килеп керде инде калфакты буенча. Һәм үзе хатын-кыз киеми ягыннан да, кыяфәте ягыннан да, тәртибе, тәрбиясе ягыннан да үзе үрнәк булырга тиеш. Шулай булса гына ул башка кешеләрне үз артыннан ияртәләр. Менә безнең беренче максатыбыз. Оннан бик күп шалтыраталар. Хәзер көн саен Аккалфактан чигелергә мөмкин. Аккалфакка ничек кергә мөмкин? Минем Аккалфакта яшисем килә. Шуның өчен менә безнең Аккалфак, мин алар белән эшлимен, безнең һәр районда, һәр регионда бар. Чит илләрдә 17 чит илдә, бүгенге көндә 40-ка якын 37 регионда безнең бар Аккалфак оешмасы, һәм үзебезнең Казанда бар, районнарда бар, шәһәрдә Чаллыда бар, мисал өчен Түбән Камада бар, Әлмәттә, Азнакайда шәһәрләрдә дә бар инде. Һәм мин һәр вакыт әйтәм, миңа шалтыратар, сез кайда яшисез дип. Булай да инде, мәсәлән, мин Казанда яшим. Казанда яшисәң, 20-нче гимназияның директоры Рәхимә Минвалиевнага бар. Аның телефон номеры шулай дип.
Менә һәрберсе, әгәр дә ул Шалтырадайдан Башкортстанга Люсия, я бер кызы янына барыгыз, менә аның телефоны дип, мин һәрберсенә шулай итеп тапшырам. Мәгълүмат бар димәк, аны интернетта да бөтен җирдә табырга буладыр. Табып була, чөнки безнең турда бик күп языла, бик күп киреп укырга була. Контактларыбыз бар безнең, минем үземнеке аерым бар, Ак калфакныкы бар, кызларныкы бар, һәрбер оешманыкы бар үзенең контактлары. Безне табарга мөмкин. Яңадан Себергә сүз бирик. Рәшидә ханым, менә без әйттек инде, төбәкләрдә дә эшләр дип. Гомумән башка, мәсәлән, шул Татарстан белән элемтә сизеләме? Менә ниндирәк проблемаларны хәл итәргә ярдәм итәсез бер-берегезгә дип әйтик инде. Бар тик бит инде Казаннан гына да ярдәмне көтеп утырып булмыйдыр. Җирле җитәкчеләр дә шулай ук сезгә инде хәер-фатихалы булырга тиештер. Татар конгрессының эшчәнлеген беләбез, менә бу юнәлештә нинди эшләр башкарыла тагын сездә? Татарстан без элемтәдә безгә бик зур ярдәм килә. Бөтен башкарма конгресс Дөнья татар конгрессыннан зур ярдәм килеп тора. Ак калфак оешмасыннан очрашулар, мастер-класслар. Без Казанга киләбез. Безгә нинди чаралар үткәрелде сезнең үзегездә соңгы араларда? Шул хакта сөйләсәгез. Үзебез нинди чаралар үткәрәбез? Без үткәрәбез сабантуйлар. Менә бездә зур федераль сабантуй үтте Новосибирск өлкәсендә, Новосибирск шәһәрендә. Аның оештыручылар бөтен дөнья милли шура, бөтен дөнья конгресс татары. Зур вакыйга булды безнең Новосибирск өлкәсендә. Ак калфак оешманың күчмә утырышларга киләбез. Менә әле зур Кадрия ханым, ярдәм итегез. Менә Рәшидә ханым теге турыдан-туры сорау биргәч аптырап калды бугай. Әле ул Казанда, әле ул күчмә утырыштан кайтып килеше генә аның. Менә шул ягы белән Рәшидә безгә бик ошый. Ул Новосибирскида безнең 12 татар авылын иңләп буйлап алар бик күп әйберләр оештыралар. Чөнки бүгенге көндә Новосибирскка күзаллана китерегез татар авылларын. Һәм алар татар авылларын һәрберсенә барып, анда нәрсә эшләр, менә безнең символикасын татарның саклап калырга тырышабыз без. Сөлгеләр чыгу буенча да эшлибез, намазлыклар, дисплейлар ясау буенча да 12 авылда алар йөреп, шуларны эшләтеп, авыл халкы белән һәр авылда шуларның видеоларын ясап, һәрберсен безгә җибәреп бара. Без 2 көн 15-16 Мамадышта без күчмә утырышта 2 көнне күчмә утырышта булдык. Анда гаҗәеп ултырда сөйләп китик хәзер алай булгач. Безнең әле Мамадышта да вакыйга Розалия ханымга да нәрсәсен бирәбез. Гаҗәеп зур масштаблы чара булды. Безнең елга безнең 5 тапкыр 1 көнлек, 2 көнлек, 3 көнлек күчмә утырышлар үткәрелә. Менә Мамадышта быел безнең 3нчесе, башта без Пермдә булдык. Аннан соң булдык без Чистайда. Менә хәзер 15-16 Мамадышта. Мамадышта тарихны язмыйлар күкләрдә, язалар яшәгән җирләрдә дигән баш астындагы күчмә утырыш булды. Гаҗәеп менә киң кырлы күчмә утырыш. Бүген инде мин менә шушы микрофон бирелгәннән алып, иң беренче хакимият башлыгы Анатолий Петровичка, аның командасына бик зур рәхмәт һәм инде Розалия ханым Ибраһимовага. Розалия ханым, сүз бирик, менә ниндирәк мәсьәләләр күтәрелде, үзегездә оештыру, менә исеме дә үзенчәлекле. Монда бит инде бары тик җыелып утырышу гына түгел, инде проблемаларны да хәл итү күз алдында торгандыр. Менә шул хакта. Без ул программаны шуннан да бик тырышып төзедек. Тарихлар язылмый күкләрдә булгач, без тарихны күрсәтергә тиеш идек. Районыбызның тарихын, үткәнен, бүгенгесен, тарих бит инде ул бүгенгесе дә язылып барырга тиеш. Без башладык Яруллиннар туган авылдан, 3 бөек шәһәр чыккан авылдан. Шишмә ачтыганда Яруллиннарга багышланган паркны ачтык. Анда бик матур очрашу булды. Аннан соң без киттек, Кирмән дигән безнең бик тарихи урыныбыз бар. Әле аны бөтен кеше дә белеп тә бетерми. Шул Кирмәннән ничектер шул Кирмәннең тарихын чын татар рухында күтәрәсе килә. Шуңа күрә Кирмән җыены оештырдык. Ул Кирмән җыенда меңләп кеше килде. Күрше авыллардан, районыбыздан. Анда чынлап торып җыен, татар җыены оештырдык. Анда мастер-класслар булды, кирпечләр суктылар, нәрсә генә эшләмәделәр инде. 20ләп мастер-класс күрсәттек, кемдер чикте, кемдер җырлады, кемдер бәйләде. Балалар уйнадылар, ярышлар үткәрделәр. Җиләккә кадәр җыйдык без анда, ярышып.
Демәк, бу да кушылган иде. Әгәр дә менә шушы чарага дип әйтелгән нәтиҗәләр ясасак, менә шуннан да киләчәккә инде максатлар билгеләндеме шулай ук? Киләчәккә билгеләнде. Менә сәмән кирпечләре хәтле сугу күрсәтелде монда. Хәтта ул инде шигүн әйтеп тә тормыйм инде мин. Анда нинди генә аннан соң менә агачтан юынып ясау. Резво по дереву да дип сөйләшәбез инде аны. Шундый әйберләрдә гаҗәеп менә бер тамашалы җирлек булды ул. Аннан соң шуны әйтердем, менә Кирмән җыеның киләчәккә нәтиҗәле итеп үткәрү өчен анда бар шишмәләр. Анда шундый җидеү агып торган, җанлы, җырлап ага торган шишмәләр бар. Бу Кирмәнчекнең данлыклы урыны бу, Кирмәнчек шәһәренең 10-14 гасырлар чорына. Һәм хан каберлекләре бар. 14 гасырга караган 1357-60 елларның каберлекләренә, хан каберлекләренә кадәр баранда. Һәм бу җирдә алар, Аккалфаклар музей хезмәткәрләре бергә 2019 елдан үзләре җыенны үткәрә башладылар. Быел инде ул ныгытылды, чөнки хакимият тарафыннан 11 миллион сумлык монда нәтиҗәле хезмәт куелды, ягъни ремонт ясалды. Ул гаҗәеп трассадан шушы җирлеккә кадәр таш юл салынды. Һәм инде шишмәләрне бик матур, мәсәлән, күш шишмәсенә генә биеккә менә торган күпме тимердән эшләнде баскычлар. Кирмәнчек шәһәре әйләндереп алынды, бүтән шишмәләр ремонтланды. Димәк, эш башкарыла һәм күргәнебезчә әлеге оешма ул үзенең тарихыбыз белән, шулай үсеше һәм көнкүреш белән дә турыдан-туры бәйле, һәм тапшыруның икенче өлешендә дә без әлеге мәсьәләләр турында сөйләшәбез. Шулай хатын-кызның ролен билгеләүдә инде төп мәсьәләләргә тукталырбыз. Әлегә тәнәфес, тиздән очрашырбыз, безнең белән калыгыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нуктасы тапшыруы Аккалфак оешмасына 30 ел. Бу вакыт аралыгында нинди эшләр башкарылган икән, тапшыруның икенче өлешен башлыйбыз. Чыннан да менә монда әгәр дә инде яңадан без тарихка әйләнсәк, оешма гореф-гадәтләрен саклау, хатын-кызның гаиләдәге ролен билгеләү күп мәсьәләләргә, шулай ук авыр хәлдә булучы татар хатыннары, кыерсытылган татар хатыннары да аз түгел дип язылган. Менә мәсьәләләр үзгәрә дибез, ләкин вазгыять һәм җәмгыять үзгәреп бара бит безнең. Менә чыннан да бүген бит инде менә шул татар хатын-кызына элеккеге мөнәсәбәт түгел. Татар хатын-кызы инде ул элеккеге ниндидер проблемалардан да бәлки арынгандыр. Нәкъ менә бу оешманың да роле нинди булды икән, Кадрия ханым? Чыннан да бүген җәмгыятьтә барыбер татар хатын-кызына ничектер аерым игътибар кебек. Татар хатын-кызы менә безнең Аккалфакның төп максаты татар хатын-кызының генофонын саклап калу. Һәм татар гаиләсен торгызу, һәм шул ук вакытта милли гореф-гадәтләрне, йолаларны торгызу, һәм тормышка кертү кабаттан милли киемнәребезне һәм аш-су мирасыбызны кире кайтару. Һәм инде киләчәккә, инде мин бүгенге көнгә дип әйтәм, үзебезнең татар аналары булырдай балаларны тәрбияләү, татар әтиләре булырдай егетләребезне тәрбияләү. Менә безнең менә шушы төп максатларыбыз, һәм моны үтәү өчен без шундый күчмә утырышлар механизмы куйдык. Чөнки күчмә утырышлар булганда гына моны саклап калып була һәм төрле җирләргә кертеп була дип уйлыйм. Моннан гына эш кушып ятып, эшләдегезме дип кенә яту дөрес әйбер түгел. Безне автобус белән дә тәэмин итү, финанс ягыннан да тәэмин итү бөтен дөнья татар конгрессы өстендә. Һәм алар ярдәме белән без кая гына бармадык. Шиләбедә дә булдык без, Йөзәр хатын-кыз, Оренбургта да булдык, Самарада да булдык без, Башкортстанда да булдык берничә тапкыр инде, Удмуртиядә да булдык. Тагын кайларда кызлар. Ульяннарда да булдык. Анда ярдәм булмаса, анда ярдәм булмаса, бу эшне эшләп булмый. Безгә билгеләнгән акча бар, һәм безгә бер вакытта да каршы килгәннәр юк. Менә Васил Габдулгаязов улы Шейх Разиев инде безнең премьер-министр урынбасары Татарстаныбызның һәм бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе. Без бик киңәшләшеп эшлибез. Бердәмлектә эшлибез. Ул бер генә барабыз дигән җирдә бер вакытта да каршы килгәне юк. Әйдәгез, йөрегез, барыгыз, карагыз гына дип тора. Менә сез игътибар иткәнсездер, инде тамашачыларга да әйтәм, телевизор караучыларга әйтәм, милли кием кертү. Әгәр дә без үзебез милли киемне үзебез кимичә, халыкка гына милли кием кирәк. Безнең моннан да ябылу булырга тиеш, күтәртмәя кабылырга тиеш, түбәдә ябылган булырга тиеш дип сөйләп йөрүнең мәгънәсе юк. Аңа игътибар итәләрме соң? Менә шул районнарда, мәсәлән, Ләйсән ханым, менә шунда шул милли киемнән башлыйк әле. Менә киендерү, бүген бит әле без глобализация чорында яшибез дибез, төрле Европа, мәсәлән, көнбатыштан килгән дулкыннар дип әйтик, безнең миллилекне бетереп бара. Менә шул шартларда саклап калу җиңелме аны? Районнарда бигрәк тә.
Бүгінгі көндә әле безнең акъяулык әбиләребез, Аллага шөкер, исән сау. Нәкъ менә без мәсәлән быелгы чарабызны әйтеп китим әле. Без ел сайын нинди дә булса проект алып барабыз. Иң беренче без мәсәлән халык белән танышырга чыккач, мин 18нче елда анда инде һәрберсе күргәзмә ясаган иде. Шундагы сөлгеләрнең саргаебрак киткәнлеген күреп, минем бик кайфым кырылды. Чөнки безнең әби бабаларыбыз бит кул эшен эшләгән, безгә сандыкка салып мирас итеп калдырган. Без бүген нәрсә салып калдырабыз сандыкка? Без бүген нинди киемнәр белән бизибез татар хатын-кызын? Менә бу безнең төп мәсьәләләрнең берсе булып тора. Без иң беренче сөлге чиктек беренче елны. Безнең 384 сөлгене җиңүчеләр итеп Сабантуй мәйданына чыгардык. Бөтен район халкы шаккатты. Икенче елга инде без яшьләр белән, яшь кызлар белән бергә җиңү кулъяулыгы дигән бәйге елан итеп кулъяулык чиктек. Бик күп матур эшләр килде. Без иң беренче алар белән өйрәнү дәресләр үткәрәбез. Һәр авылга йөрибез, бергә җыйналып, нәкъ менә безнең Саба төбәгендә генә булган бизәкләрне өйрәнәбез. Һәм бүгенге көндә шул бизәкләрне күчереп, яшь буынга таратабыз, һәм шушларны кулланып матур эшләр эшлибез. Аннары инде без намазлык чиктек бергәләп, дисбе ясадык. Быел инде менә баш яулыгын кире кайтарасы килеп, матур итеп чигелгән яулыклар чиктек. Яшьләр актив катнашамы бу эшләрдә? Әлбәттә, яшьләр иң беренче, иң кечкенә укучыбыз безнең 6нчы сыйныф укучысы иде, иң өлкән кеше 84 яшьлек әбиебез иде. Һәм гаиләләргә дә сеңә дибез. Гөлнә ханым, менә шул уңайдан балаларга ничек җиткерергә? Монда бит әле балалар белән генә эшләү түгел, аларның әти-әниләре белән дә бүгенге заманда бигрәк тә без инде һаман да шул милли мәсьәләләргә әйләнеп кайтабыз. Ничек сеңдерергә, ничек тәрбияләргә? Бүгенге катлаулы чорда бигрәк тә авыр түгелме моны башкарырга? Менә Кадриясен әйтеп китте бит, ин колфак мәсьәләсендә име. Мәктәптә эшләгәчтән инде без мәктәптә бу эшне алып барырга тиеш. Без укытучылар белән киңәшләштек дә, әйдәгез без шигә колфаклар дип уйладык. Чынлап та хәзер чиктектә без бәйрәм үткәрәбез инде. Бәйрәм ул мәктәп эчендә генә. Балаларга кидереп куйдык менә шушы колфакларны. Хәзер булар сине киделәр инде. Икенче көнгә инде без дәшмичә торабыз. Булар килгәннәр дә, апа, коясын безнең теге матур әйберләр, матур колфаклар дип үзләре сорап киләләр. Кайтып әниләренә әйткәннәр. Һәм без инде уйладык, менә шуны мастер-класслар үткәрергә әниләр белән, балалар белән. Бүгенге көндә безнең һәрбер авылда Аккалфак оешмасы җитәкчесе бар. Һәм алар бөтенесе менә шушылай җыелып, шигү эшләре алып баралар. Һәм бездә менә шундый проект эшләп килә, күрше хакы, тәңре хакы дигән. Димәк, менә бер авыл җыелып, икенче авылга барып, менә шундый мастер-класслар күрсәтәләр. Монда һичшиксез әти-әниләрсез булмый бит инде. Балалар да шунда катнаша. Менә калса, менә бу миллилекне әти-әниләр бик дөрес кабул иттеләр. Һәм колфак кигән үзебезне һәм без укытучылар да киябез. Балалар да кигәнне күреп, әти-әниләр сөенә һәм үзләренә дә сорап киләләр. Каян алдыгыз соң моны дип әйтәләр. Һәм без инде мастер-класс үткәрәбез үзләре белән. Һәм шуннан башланадыр да инде. Ләкин монда мастер-класслар һәм чаралар белән чикләнергә ярам бит. Рима ханым, менә җитди ниндер мәсьәләләр хәл ителдеме? Нәрсәләр хәл ителде бу вакыт аралыгында? Безнең бит инде 16 авыл, 16 авылда алар барсы да үзләренең Аккалфак җитәкчеләре бар. Менә бөтенесе алар клубка йөргә тотындылар. Клубталар бергә җыелалар, бәйләүне, эрләүне авыл халкы менә карт әбиләрдән өйрәнәләр. Шуңа күрә менә берсе миңа звонит итә. Хәзер бездә исерек тә юк, бер нәрсә дә юк. Бөтенесе чабалар клубка, әнисе дә, әбисе дә, бабасы да бар да клубка ди. Һәрбер авылның театры оештырылды. Һәрбер авылның үзенең ансамбле бар. Шуңа күрә авыл халкы безнең яшәргә тотынды. Һәм шул ук вакытта монда һәрберебезнең эшчәнлек буенча да әйтергә кирәктер. Гөлфия ханым, менә сез китапханәдә эшлисез, шул китапка мәхәббәт һәм менә аларны берләштерү, менә мәктәптәге кебек, мәсәлән, балаларны җәлеп итү, китапларга яңадан менә шулай ук мәхәббәт уяту буенча, чөнки бүген инде барыбер балалар гаджетларда утыра, һәм шул уңайдан балаларны җәлеп итү буенча менә нинди адымнар ясыйсыз? Менә беләсезме, безнең Чүпрәле җирлегендә бик нык зур шәхесләр бар. Менә шуны алардан да тыш, минем максат менә шәхсән менә шушы безнең Чүпрәле җирлегендәге гап-гади кешене дә күтәреп чыгу. Бар бит менә шундый кешеләр бездә. Шуңа күрә без бик зур материаллар туплап, китапчыклар әзерлибез. Без бит китапханәчеләр. Материаллар абиләр булганда алар битми, алар бар. Менә безнең шәхсән Чүпрәле бездә авылатамалары каян килеп чыккан китапчыгы бар. Алар бик әзяу калды. Дигән бу ветераннар турында китапчыгыбыз бар. Татар халык уеннары дигән китапчыгыбыз бар.
Үзем безнең төбәктән чыккан шәхесләр белән районымны данлыйм дигән китапчыгыбыз бар безнең. Һәм дә башка. Менә соңгы арада беренче мегаллиме дигән китапчыкка материаллар әзерлибез. Шуңа күрә бу эшләргә зурлар гына түгел, балалар да бик теләп катнаша, бик кызык материаллар бирәләр алар. Безнең эшне менә бик җиңел генә кушып алып барып була. Аккалфак белән китапханәне. Һәм балалар дип әйткәнбез икән, менә сезнең каршыгызда бар Зөләйха ханым. Нинди китаплар бу? Минем дә әйтеп китәсем килә. Тамашачыларга да. Нинди китап бу? Мамадыш төбәге халык иҗаты үткәннән бүгенгә. Моны язды безнең җирле язучыбыз Гөлфинур Дувалова. Без бу китапны аңар бик нык, шушы китапны чыгаруда бик нык булыштык. Аккалфаклар аңар авылларда, бөтен авылларда нинди әкиятләр бар, нинди табышмаклар бар, нинди уеннар бар. Менә шушы китапка бөтенесе кирде. Безнеке китапчык кына түгел, бик зур китап булып чыкты саллы. Һәм монда ул үзенең безнең Аккалфакның эшчәнлеген дә чагылдырды. Тарихка кирип кала торган Аккалфак без хәзер, әлхәмдулиллах. Аннары шул ук максатлар турында билгеләгәндә, менә монда инде 30 еллык тарих дип әйтәбез. Шулай ук язылган иде. Дәвам итегез. Менә Саба районында бару өчен нәкъ менә татар китабын балаларга укытуга нигезләнгән, шул максатка корылган әдәби алан проект эшли. Хәзер инде ул 3 ел дәвамында эшләп килә. Без һәр атнаны китапханәнең Инстаграмдагы битендә, хәзер инде ВКонтактега күчтек. Без биреп барабыз балаларга биреп. Һәм ул татар язучылары, татар халык әкиятләре, сынамышлары, мәкаль әйтемнәренә багышлана. Балалар безнең мәсәлән, дүшәмбе көнне, менә без җәй көнне аны тулысынча татар шагыйрьләренә багышлыйбыз. Дүшәмбе көнне без бер язучы белән таныштырабыз. Инде чәршәмбе көнне аның бер 5 шигырын бирәбез яки аудио язмасын тәкъдим итәбез. Инде җомга көнне шушы үзебез биргәннән чыгып һәм китапханәгә килеп яңадан аның иҗатын өстәмә өйрәнгәннән соң бер 5 сорау бирәбез. Һәм балалар безнең аны әдәби алан дәфтәренә язып барырга тиешләр. Һәм исендә дә калдыралар инде бу эшне. Һәм бу дәфтәрләр безнең бик күбәйде. Безнең һәр атнаны менә шушы бер үзлексез ел әйләнәсендә бара торган шушы эшне әти-әниләр дә, әби-бабайлар да бик хуплап каршы алды, укытучылар да. Һәм безнең район буенча шушы эш бара. Һәр мәктәптә, һәр китапханәдә. Алар китапханәгә килә, өстәмә өйрәнә һәм менә шушының буенча дәвам итә. Елна 2 тапкыр бик матур бәйрәм уздырабыз. Беренчесе җәйге китапханәне йомгаклыйбыз. Менә бүгенге көндә без әле район буенча китапханәдә булмаган авылларга шушы проект турында сөйләп, шушы язучыларыбызның иҗатын, татар китабын, татар телен өйрәнү турындагы фикерләребезне әйтеп, балалар белән уеннар оештырып йөрибез. Менә 18 авылда булырга өлгердек инде. Әле алда Алла берсе яңадан барасы авылларыбыз бар. Менә бу проект безнең башка районнарга да кушылып китәр өчен менә дигән проект. Хәтта чит өлкәдә, мәсәлән, бездә әби-бабайларына кунакка кайткан балалар безнең шу проектка кирип китә дә. Алар Мәскәү шәһәрендә яши, яки Казан шәһәрендә яши. Алар әле әби-бабайлар күзәтүлегендә һәр атнаны шушы дәфтәрләрне язып баралар һәм безгә шу дәфтәрләрне тутырып кайтып, безгә һәр вакыт бәйрәмгә кайталар. Менә кыш көне безнең район җитәкчелеге ярдәме белән зур парад үткәрәбез. Кыш бабай безнең кабул итә. Китапханә Кыш бабайы иң күп китап укучы балаларны. Һәм һәр авылдан шундый матур итеп киенеп безнең балалар килә. Димәк, җәлеп итү юнәлеше буенча шулай ук зур эш башкарасыз инде балаларны нәкъ менә әлеге чараларга. Иң зур телебезне саклау юнәлешендә татар китабын укыту бүгенге көндә. Менә әдәби марафон хәрәкәте турында да әйтеп китәргә кирәктер. Безнең республикада җәелеп киткән ул инде бөтен дөнья проекты. Әдәби марафонда да безнең Саба районы инде 10нчы ел, 10нчы тапкыр рәттән иң күп китап укучы, татар китабын укучы район булып таныла. Һәм без әлбәттә катнашучылар саны буенча бик үк әле канәгать булмасак та, алда эшләребез булса да, бик куанабыз. Менә киләчәктә Аккалфак оешмасын инде үзгәрешләр көтә һәм яшьләрне җәлеп итәләрме әлеге оешмага бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңа гасыр телеканалында таяну ноктасы тапшыруы. Бүген инде Аккалфак оешмасына 30 еллык уңаеннан җыелдык. Кадри ханым, менә без сөйләштек, монда чыннан да инде әлеге оешмага ничек эләгү турында да кемнәр катнаша, кайсы төбәкләрдән ничек тәкъдим ителгән. Ләкин күпләр сорап торган мөмкин, яшьләр киләме бу оешмага? Менә яшьләрнең роле ни? Чөнки барыбер яшьләргә ничектер гореф-гадәтләрне, буыннан буынга күчә торган традицияләрне тәкъдим итү һәм гомумән киләчәген сез ничегрәк күз алдыйсыз икән әлеге оешманың? Менә мин хәзер китаплар буенча безнең сүз китте бит инде. Минем әйтеп китәсем генә фәнни безнең мәгълүмати кыр булдырдык. Аны без тәрбия башкычлары аша. Без инде аның 3 башкычын чыгардык. Монда гел фән эшлеклеләре, халыкчан кешеләр, һәр берсендә аның 14-16 менә шундый фәнни эш, медицина юнәлешендә ул, дин әһелләре дә монда безнең халыкчан юнәлештә эшләүче галимнәр, галимәләр бездә безнең монда. Ни өчен кирәк? Менә шушы яшьләр өчен кирәк бу.
Чөнки әби бабайларга кирәк ул оныкларын тәрбияләү өчен булса, ә безнең яшьләр өчен яшьләр бик рәхәтләнеп алалар, чөнки 40 көнгә хәтле бала тәрбиясе, мисал өчен, ничек тәрбия башларга 3 юнәлештә бара: дини юнәлештә, фәнни юнәлештә һәм дөньяви халыкчан юнәлештә. Икенчесе аның 40 көннән 3 яшькә кадәр. Өченчесе аның 3 яшьтән 7 яшькә хәтле. Хәзер без әзерлибез 7 яшьтән 12 яшькә хәтле. Як баланың туганнан алып инде балык булуына кадәр. Без инде 18 яшькә хәтле дип торабыз, ләкин менә Сахалин ягыннан килгән бер апа бер вакыт әйтте: "Сеңлем, сез ул дискларны ничә яшькә хәтле әзерлисез?" Без әйттек инде 18 яшькә хәтле дип торабыз дип. Юк, дөрес түгел ди. Ә ни өчен дөрес түгел мәйтәм? Кеше вафат булганчы, җирләгәнче кирәк ди. Чөнки беребез дә бүген кафеннәп җирли белмибез. Үлекне юа белмибез. Менә бөтенесе безгә тапшырылмаган бит ул сеңлекәй. Без нишләргә тиеш дигән менә шушындай сорау белән мөрәҗәгать итте ул. Ләкин безнең инде үзебезнең максат 18 яшькә хәтле эшли язсак яхшы булыр дип торабыз. Ә яшьләр темасына килгәндә безнең арада яшьләр бик күп. Бик күп яшьләребез, хәтта безнең ак калфак җитәкчеләрдә хәзер яшьләребез бик күп. Яшьләребез күп булмаса иде, безнең бәйге юнәлешендә бара торган 6 яшьтән алып китәбез без татар кызчыгы, татар малайын. Ул дөнья күләмендә бара. Узган ел гына безнең 27 мең кеше катнашты бу бәйгегә. Ул Казанда гына түгел, Татарстанда гына түгел. Ул регионнарга җәелде, чит илләргә җәелде, чөнки без форум вакытында, ягъни җыен вакытында үзебезнең Тинчурин театрында 700 хатын-кызга, бөтен дөньядан җыелган хатын-кызга күрсәттек, Казан балалар белән эшләп. Шын татарча сөйләшү кирәк безгә. Тукмашны басып кисә белү кирәк. Безнең шәҗәрәне белү кирәк, гаилә шәҗәрәсен белү кирәк балаларның. Анда сәхнәдә үзен тота белү. Концерт номерда кирәк шул вакытта. Менә бу елгы безнең 6 яшьлек кыз балаларыбыз чәк-чәк эшләделәр. Ата-аналар ничек кайгырганнарын белсәгез башта, без дә үзебез дә яшәгән юк бит дип. Аннан соң 9, 10, 11 класс һәм көллиятның 1-2 курслары безнең ак калфак укучы кызлар бәйгесенә кирип китә. Бу регионнар белән бергә Татарстан ичендә бара. Һәм быел аны йомгакладык яшьләр театрында. Менә кызлар үзләре дә килделәр анда йомгаклаган вакытта, аны күрделәр ничек йомгакланганын. Һәм нәрсәләргә карап, ул безнең берничә этаптан без аларны нәрсә генә кайсы яктан гына сынамыйбыз. Һәм кызларыбыз бик теләп катнаша регионнардан. Һәм гаилә кыйммәтләре дигән без икән. Менә районнарда шулай, Гөлфия ханым, ничегрәк башкарыла әлеге гаилә кыйммәтләрен үстерү юнәлеше буенча? Монда бит инде бары тик ничектер оешма белән генә чикләнеп калмый ул. Оешмадан тышта эшләр белән менә нәрсәләр тәкъдим итәсез шулай? Оешма белән генә калмый ул, әлбәттә. Менә балалар бакчасыннан тотынабыз, чыгып китәбез, шунда иретәбез. Әле мин менә әйтергә дә онытканмын, без һәр авылдан бишек җырларын җыйдык. Аны да китапчык итеп чыгардык, ноталары белән үк. Һәм без аларны менә балалар бакчасында да тәкъдим итәбез. Шуннан тотынабыз мәктәпләргә, аннан китәбез зурларга, ак әбиләребезгә, шулай итеп бик күп кырлы ул. Аны татар хатын-кыз дип әйтәбез икән. Менә шуннан да бүген җәмгыятьне дә беләсе иде. Ләкин ханым, менә нәрсә бурчы икән бүген татар хатын-кызын? Әгәр дә инде без глобаль масштабларда алсак, нинди проблемалар бар бүген? Менә хәл ителәсе дип әйтик. Мен татар хатын-кызым борчымаган проблема юктыр инде ул бүгенге көндә. Менә бер караганда шундый икътисади яктан катлаулы чорда яшибез, илләребез тыныч булсын инде дип телибез. Ләкин менә тарихыбызны өйрәнүдә, милли гореф-гадәтләребезне, юлаларыбызны, динебезне балаларга өйрәтүдә менә бөтен нәрсәбезне борчый. Бүгенге көндә менә үзебезне бер борчып киткән бер проектыбыз бар безнең. Менә шишмәләр, бер караганда без инде Саба шишмәләре иле. Бик матур шишмәләр ага бездә, бик җырчы, менә еракка киткәннәрне дә сагынып үзенә кире кайтара торган матур шишмәләр. Һәм инде шушы шишмәләрне карый башлагач, күбесенең инде узган ел бик коры ел булды бит. Аларның күбесенең кибеп, күбесенең инде сулары кимүен күрдек, юлларын үзгәрттеләр. Һәм без инде менә нинди мәсьәлә безнең алдыбызга килеп баса, без шуны үтәргә тырышабыз. Вакыт безгә нинди проблеманы китереп куя. Һәм менә без җыйналып сөйләштек тә шушы шишмәләргә игътибарны арттырып, иң беренче без ул проектны эшләдек, Саф сулы ямьле Саба дип. Чөнки безнең инде ямьле Саба проекты бар иде. Һәр авылның, һәр урамы буйлап тарих өйрәндек. Авылның бер башыннан башлыйбыз урамы буенча.
балаларны алабыз, яшьләрне алабыз. Бу йортта кем яшәгән, нинди кеше булган, нинди һөнәрләр белән булган. Һәм бөтен урам чыгып шушы яшьләрне, балаларны каршыла, үзләре турында сөйли, тыл ветераннары, бүгенге көндәге хөрмәтле кешеләр, авылны төп нигезне саклап яшәүче кешеләрне бөтен авылга күрсәттек, сокландык, сөендек, шундый үзебезнең тирәбездә яшәгән гадәти, гади кешеләрне күреп. Һәм инде икенчесен без алдык, менә шушы саф сулы ямьле Саба дип, һәм бөтен чишмәләребезне карап чыгарга булдык. Иң беренче бездә Миша елгасы, бездә зур елгалар белән мактана алмыйбыз, шушы чишмәләр белән мактанабыз. Һәм инде шушы Миша елгасы башланып киткән урыннан, Миша баш авылыннан без шушы проектыбызны башлап җибәрдек. Иң беренче безнең чишмәләрнең бүгенге халәтен барлыйбыз. Әгәр аларга ярдәм кирәк икән, нинди дә булса, без кулыбыздан килгәнне эшлибез. Әгәр инде үз кулыбыздан килмәсә, башкаларны ярдәмгә чакырабыз. Димәк, һәр урынның үз проблемалары, үз юнәлеше һәм үз эшләре бар дип аңлашылдымы да сезнең? Димәк, Сабада инде чишмә мәсьәләсе борчып чишмә торган. янындагы гореф-гадәтләребезне кире кайтардык. Әлбәттә, чишмәләр кырыена басып, чишмәләрне саклыйк дип кенә булмый. Һәм шушы чишмә янындагы бөтен гореф-гадәтләрне, чөнки безнең халкыбызның тормышы чишмә белән бәйле. Без глобаль проблема башлаган идек, чишмә мәсьәләсенә әйләндек монда. Димәк, әгәр дә без инде хукуклар турында сөйләшсәк, менә соңгы елларда да бит шул ук хатын-кызларның хукукы, ир-атларның хукукын чагыштырып махсус оешмалардан да, бәхәсләр дә күп туа. Сез ничек уйлыйсыз, Милә ханым? Менә шуннан да хатын-кыз белән ир-атның бу хукуклары тигезме җәмгыятьтә? Менә чынлап та хатын-кыз үз урынын һәр вакытта белергә тиеш ул. Ул ирен, ир-атны ул һәр вакытта күтәрергә тиеш. Ул гаиләдән башлана. Мин яңадан әйләнеп кайтам, чөнки менә гаиләдә әгәр дә без балабызны тәрбиялибез икән, менә әтиең кайтсын әле, кызым, улым, аннан соң ашый башларбыз. Әтиең стәл артына утырсын әле, ул башласын әле, аннары без дәвам итәрбез дип, әгәр дә менә шундый тәрбия бирсәк без, һәм бирәбез дә шундыйны, безнең җәмгыятебез ширек җәмгыять булмаячак. Инде ир белән хатынның хукукы тигезме дигән сорауга, тигез ул кайсыр дәрәҗәдә, әмма ләкин ирләр өстенрәк булырга тиеш. Чөнки алар безнең тоткыбыз һәм безнең алар терәгебез. Аннары татар хатын-кызлары белән башка милләт хатын-кызлары арасында аерма бармы, Римма ханым? Ничек уйлыйсыз? Монда татар хатын-кызының, мәсәлән, аерып тору билгеләре нинди сезнеңчә? Башка милләт халкы белән аралары бик аерым. Татар халкы, татар хатын-кызлары алар бик тыйнак. Бик тынак. Анар беләсең, мин шуны әйтеп китәсем килә. Мин үзем колхоз җитәкчесе буларак, бөтен авылларда шундый проектны уйлап таптым инде. Менә без ничек авылларда халыкны калдыра алмыйбыз. Менә бөтен дөнья татар конгрессында эшмәкәрләр җыенында да минем чыгышым булды. Менә ничек иттереп, мин анда үзебезнең балалар бакчасыннан тотынып, балаларны авылда калыр өчен аларны кызыксындырып яшәргә. Шуңа күрә һәрбер авылның җитәкчесенә әйтеп, һәрбер авыл үзләренең балалар белән эшләүне, менә Ак Калфак без инде бөтенебез, анары мәктәп балаларын, аларны колхозга китереп, алардагы эш кырларны күрсәтеп, фирмаларны күрсәтеп, бөтен халыкны мин авылда калдыру өстендә эшләргә тырышам. Залия ханым, сез менә ниндирәк эшчәнлек алып барасыз һәм киләчәкне ничегрәк күз алыйсыз? Шулай ук киләчәк буынга дип әйтик инде, менә бу шул ук традицияларны күчерү буенча. Татар гаиләләре, менә шым татар гаиләләре генә безнең милләтебезне саклый ала дип уйлыйм. Әгәр дә ул берсе рус, берсе татар, башка милләттән булса, бу бит бала үзенең нинди милләттән икәнен дә белми, нинди телдә сөйләшәсе икәнен дә белми. Без бөтен милләт аналары җыелып, руслар да, удмуртлар да, марилар да, татарлар да, милләт аналары җыелып, без бөтенебез бергә сакларга тиеш аны дип уйлыйм. Милли үзаң тәрбияләүдә монда ниндирәк роль башкара икән, Фия ханым? Менә шуннан да без инде татарлар дибез, һәм татарлыкларыбызны саклап калырга дибез, киләчәк буынга менә шушы милли үзенчәлекләрне җиткерергә дибез. Менә шушы инде без әгәр дә бүгенге тапшырыкларында Ак Калфак оешмасы буенча җыелганбыз икән, менә сез үзегезнең миссияны нәрсәдә күрәсез? Мин үземнең миссиямны менә мин хатын-кызны гомумән дә гаилә учагын саклаучы иттереп күрәм. Шуңа күрә дә әгәр дә хатын-кыз өендә баласына тугачтын ук дөрес тәрбия бирсә, аңа дөрес исем кушса, шушы исем белән бала яшәячәк. Үзен гаиләдә тыйнак тотса, үзе балаларына үрнәк булса, ирне ир иттереп куеп, балаларга да дөрес татар телендә сөйләшергә ярдәм итсә, менә иншаллах, менә бу гаиләдән матур балалар үсеп чыгар, һәм алар милләтебезнең горурлыгы булыр дип ышанам мин. Һәм аны саклап калуда, милләтне үстерүдә, нәкъ менә шул хатын-кызлар җилкәсенә дә төшә, әлбәттә, турыдан-туры. Әсә ханым, сез ничек уйлыйсыз? Шуннан да киләчәкне әгәр дә фаразласак, инде сезнең өметләрегез күбрәк оптимистик рухтамы, әллә инде пессимистик рухтамы? Оптимистик рухта. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә менә
татар гаиләләре, татар яшьләре, татар милли үзаңы үсә бара дип уйлыйм. Менә мин үзебезнең җирлектән чыгып әйтәм. Һәм инде киләчәктә дә Алла бирсә, татар телен онытмыйча, милләтебезне саклап, гореф-гадәтләребезне киләчәк буынга җиткерә торган яшь буынга үмитем зур. Аннары бу оешмага 30 еллык юбилей дип әйттек. Кадри ханым, менә бүгенге сөйләшүнең нәтиҗәсе буларак, әлбәттә сезнең эшчәнлекнең бәясе буларак, менә бу Калфак оешмасының җәмгыятьтәге роле, гомумән татар хатын-кызлар язмышындагы ролен бәяләүдә нәрсә таян ноктасы булып тора икән? Менә мин монда әйтәсем килә, без тарихи нигезгә буйсынып эшлибез. Безнең нигезебез тарих. Менә әйттем бит мин чыгышымда, 17 елда, 1917 елда беренче съезд хатын-кызлар съезды булган. 19 елда безнең ак калфакларның икенче, гомумән татар хатын-кызның икенче съезды булды. Бу бит инде гасырда 2 елдан соң юкка гына бу съездны без кире кайтармадык. Чөнки без ул съездда нәрсә кабул иткәннәр. Хәзер без нәрсә буенча эшлибез, безгә нә тәгаенләп белергә кирәк иде. Һәм менә шушы тарихи нигезгә салып без эшчәнлегебезне алып та барабыз. Безнең 3нче съезд Алла бирсә булачак киләсе елга. Чөнки безнең съездлар системасы 4 елга бер тапкыр, җыеннар системасы 2 елга бер тапкыр була. Аннан соң шәхесләр. Менә милләтне милләт итә кемнәр? Милләтне милләттә шәхесләр. Безнең һәрберебезнең кемнең авылыннан нинди шәхес чыккан, кемнең районыннан нинди шәхес чыккан, кемнең регионыннан нинди шәхес чыккан, һәрберсен барлыйбыз. Китаплар чыгару өстендә. Хәзер менә Чаллыны чыгарга тора безнең башкаларны кыда әкренләп. Кинолар төшерәбез алар турында, шәхесләр турында. Һәрберебез стендлар ясыйбыз, альбомнарын төзибез. Һәм инде җыеннар системасын кертеп җибәргә уйлыйбыз. Менә бүген без әйтәбез икән Кирмән җыенын. Безнең җыеннар системасы хәзер китәчәк, чөнки ул безнең тарихыбыз. Шушыңа нигезле рәвештә татар гаиләләрен саклап калу, милләт аналарын үстерү, милләт атаналарын үстерү, менә бөтенесе тарихи бер системага утыртылган безнең. Шул нигездә аның экологик тәрбиясе дә, табигать белән танышта, алар бөтенесе монда керә. Ак калфакны эшчәнлеге ниндидер бер әйберләр генә түгел, нигезле итеп татар гаиләсен булдыру һәм татар анасы булырдай яшьләрне үстерү, татар әтисе булырдай егетләрне үстерү. Менә безнең киләчәк буынга тапшырудыр. Киләчәк буынга тапшыру, бүгенге безне карап тапшыру киләсе буынга. Ак калфак, димәк, инде 30 еллык үзенең юбилеен билгеләп үтә. Татар хатын-кызларын бергәләштерүче оешма киләчәктә дә үсештә булсын дигән теләктә саубулашабыз, исәнлектә күрешергә язсын.